Комплексно будет отремонтировано 29 многоквартирных домов. Быйыл Казанда 166 йорт капиталь циклендерелерге тиеш. Моның өчен шәһәр бюджетыннан 2 миллиард ярым сум акча бүлеп бирелгән. Һәр йортка якынча 25 миллион сум туры килә. Тик бу акчаның җитмәүдә ихтимал, чөнки төзелеш материалларына бәя сизелерлек артты. В условиях лимита финансирования остро встает. Бәя арту сәбәпле төзелеш материаллары белән кытлык булырга мөмкин. Бу исә эшне тоткарлаячак. Тик законга үзгәрешләр кертү нәтиҗәсендә заказ бирүченең контракт шартларын үзгәртү мөмкинлеге барлыкка килде. Алдан билгеләнгән сумманы 25%-ка кадәр арттыра алалар. Что позволит оперативно реагировать на ценовые изменения. Катлаулы икътисади хәлләргә карамастан капиталь ремонт җиренә җиткереп башкарылырга тиешле Илсур Медшин. Иң мөһиме подрядчы оешмалар йөзгә кызыллык китермәсен. Все программы капитального ремонта. Капиталь ремонт программасы буенча куелган максатлар үз көчендә кала. Эш күләмен киметмибез. Подрядчы оешмаларны сайлаганда игътибарлы булу шарт. Ышанычлы кешеләр кирәк. Барысын да контрольдә тоту мөһим. Будет ремонт комплексный, то есть будет заменено абсолютно все. Подрядчы оешмаларны киләсе атнада конкурс нигезендә сайлап алачаклар. К сожалению, нет пока рецепта. Кызганыч ваемсыз подрядчы оешмалар очрап тора. Узган елларның икесе ремонтны билгеләнгән вакытта төгәлли алмады. Эшләренең сыйфаты да начар иде. Быел мондый хәлләр кабатланмас. Поэтому хотелось бы в этом году избежать этой ситуации. Эшләр төрле җирдә төрлечә йортның кайсы өлеше ни дәрәҗәдә тузуына карап башкарыла. Кайдадыр түбәне яңарталар, кайсыдыр лифтны алыштырырга кирәк. Моннан тыш, капиталь ремонт кысаларында Казандагы 29 күп катлы йорт түбәсеннән нигезенә кадәр комплекслы рәвештә төзекләндерелергә тиеш. Шулай ук газ мәсьәләсенә дә зур игътибар бирелә. Чөнки газ шартлау нәтиҗәсендә күңелсез хәлләр даими рәвештә күзәтелеп тора. Шул максаттан быел Казандагы 6 йортта һәр фатирга газ шартлаудан саклый торган махсус җайланма датчиклар урнаштырырга җыйналар. 5 катлы иске йортлардагы газ колонкалары куелган 1000 артык фатирга шундый җиһазлар урнаштырылачак. Мы решили пойти по... Бу инде сыналган алым. Без ул җиһазларны берничә йортта тикшереп карадык. Сөрем исе чыга икән, газ краны шунда ук ябыла. Киләсе елларда мондый җайланмаларны тагын да арттырырга уйлыйбыз. Это в основном все дома старой постройки с газовыми колонками. Казанда капиталь ремонт эшләре май аенда башланачак. Төзелеш материаллары белән кыенлыклар булырга тиеш түгел. Чит илләрдән кертелгән товарга үзебездә сыйфатлы алмаш бар диләр Казан башкарма комитетында. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.